Чәй ясап куйдым, ике минуттан әйләнеп килдем, чулкынчык уже суынган. Даже чәйне дә вакытында эчәргә кирәк, ди. Вакытында чәйне дә эчәргә кирәк. И мин монда хәзер җегетләргә аңлатам группада. Ай Аллам, мин әйтәм. Но яратасың икән соң, но әйт инде. Бүген әйт. Яратам ди. И давай как-то ну бергә-бергә девушканы бер нәрсә әйт инде. Потому что иртәгә бүтән кеше килеп әйтә дә, бу дивана ияреп китә. И авызын ачып басып карасың син. Ну күпме көтәргә була инде аны? Как будто ике гомере бар менә кешенең. Ладно, потом, ладно, потом не будет. Әгәр дә гафу сорарга кирәк икән, тоже бүген сорарга кирәк. И какая разница ул сине анда гафу итәме, юкмы? Итмәсен, саналып торсын шунда авызын салып. Ә син попроси. Попроси и рәхәтләнеп яшә. Таулар төшкән кебек булып китсен. Беләсеңме, миңа һәрбер журналистның бирә торган бер соравы бар. А чё сез менә гел яхшы кәеф белән йөрисез соң әле ул менә? А чё это минем кәефем начар булырга тиеш соң әле ул? Минем аяк кулым исән сау. Минем минем концертларга йөрерлек настроением бар. И минем мин иртәгә нәрсә булачагын белмим. Ишәк белсен шуны. Миңа бүген кайфово. Минем бүген яшисем килә. И минем бүген җырлыйсым килә. И миңа иртәгә не надо. Миңа бүген надо.